Я понимаю, сколько вы к этому приложили сил. И я хочу сказать, что вот сидят наши выпускники, ну, начиная с Зульфии, Фина, вот еще две наши выпускницы. И сейчас у нас вообще, во-первых, татарский народ необыкновенно музыкальный. И музыкальный, и с прекрасной координацией. Как вы же всегда танцуете. Я как-то встречала Новый год один, так вообще никто там не сидел. Весь Новый год все плясали. И я в том числе. Я хочу сказать, что сейчас вот у нас и так есть направление в институте, у нас есть направление татарской музыки. То есть на базе классики все желающие, они, ну, в основном это, конечно, вокал, вот, они еще изучают и параллельно именно татарскую музыку. Сейчас у нас вот Зульфия идет, как бы она отвечает за это направление, она у нас, ну, не знаю, как там придумать ей название, но она у нас руководитель этого направления. Насколько я поняла, сейчас даже помещение, да, предоставлено. Да, благодаря Кроме нас, да. Вот. То есть я думаю, что у нас, и поскольку у нас и дети, и взрослые, то есть с любого возраста, с любого уровня подготовки, и документы мы даем очень хорошие, то есть у нас получают обычно два европейские документа и от Института культуры еще документ. Так что я надеюсь, что у нас мы еще не один концерт услышим на таком уровне. Еще Зульфия у нас со своими учениками выйдет. Так что всем успехов. И еще раз всех поздравляю, участников. Спасибо вам, спасибо. А потому что девочка на флейте же, ну я же вижу, что она на флейте. А потому что оказалось, я говорю, вот мы сидим за столом, смотрите, видите, сколько Да. Просто вот оно само Совсем Я ж я правильно Хөрмәтле тауыш Менә хәзер сүз бирәбез безнең менә яшьләр белән бик күп эш алып бара безнең инде авторитетный Мәскәүдә татар халкы арасында мәдәният йортында безнең барыбызга уважаемый Рөстәм Фаизович Ямалиев, да? Татарского клуба штаба. Рәхмәт сүз биргән өчен. Менә без Әхмәт Саттар белән барганда монда концертка, безгә искә төште. Менә без бит барыбыз да, допустим, Нишат Рәис, можно там потише? Вот. Значит, без монда концертка барганда искә төшердек. Менә без бит барыбыз да монда по теге возраст, это уж такая тема, теге, из Советского Союза будем говорить, да? Менә вспомните, без экранга чыкты Анна Герман белән Лещенко. Менә алар бит үзара, они же по отдельности сами певцы. А менә шундый көтелгән, шундый дуэт булды ул, да? Менә, допустим, бүген без концертта булдык, и, сез икегез дә отдельно яхшы җырлайсыз. Ну, менә икегез бергә җырлагач, ул әллә ничек сез, во-первых, инде монда в узком кругу мы можем говорить, теге Ходай Тәгалә сезгә кыяфәт тә биргән, теге буй да биргән, в отличие от некоторых товарищей, да, вот. Вот, я себя имею в виду, вот. И шуңар теге икегез чыгып, шулай итеп җырлап, ике тавышка бу бик матур, бик зур бәйрәм бөтен татар кешегә сез бүген ни бирдегез. Менә кешеләрнең хәзер бит в мире нәрсә генә не происходит, да, вот. Тегендә сугыш, монда ниләр, ә менә монда килде 150 200 кеше, и нинди яхшы кәеф белән алар киттеләр. Безгә бүгенге көндә менә Әхмәт Саттар бик дөрес әйтте, менә действительно без теге атны занимались татар мәктәбе белән. Без өч фильм төшердек, да. Менә YouTube штаб татарны берите, без менә YouTube штаб татар. Вот, без шундый деятельность проводим, да. Вот, мәктәптә обстановка действительно не очень хорошая. Нужно там добрать 600 детей, по-моему, да, сейчас страшный недобор. Менә без общими усилиями шунда кешеләр җибәреп, итеп, шундый эш алып барсак, конечно, бик яхшы булыр иде. Вот. Ну, монда мондый концертлар алар нәрсә бирә менә? Ну, кәеф бирә, жол бирә, бер карасаң. Ә икенчедән, алар бит какой-то татар милләткә көч бирәләр, рух бирәләр. Бу концертлардан соң татар телен еще да ныграк беләсе килә. Татар искусствосын, культураны менә шундый сүз бар, ул не переводится, наверное, привлекательный менә татарча. Ничек ул? Менә, а? Менә шундый концертлар. Татарда тәрҗемә ителмәгән сүз юк. Урысның бер сүз урынына бездә өч сүз бар. Ну, мин белмим аны. Менә шулар менә ул безнең бит задача нинди? Татарский язык, чтобы привлекательный был. И для молодежи. Үзенә тартсын. Үзенә тартсын, яраттырсын. Без бит татар телен яраттырмасак, аны бит белергә, нитергә авыр кешегә. Шулай бит инде. Безнең задача шул через привлекательность, через концерты, искусство, менә шул яраттырырга. Татар теле, телен, милләтне, чтобы гордость была, менә шундый, значит, задача инде. Вот, бик яхшы концерт, бик менә теге әйтәләр бит, йөрәккә май булып ятты диләр безнең авылда. Сары май булып. Сары булып ятты, да. Мин, честно говоря, вот как Риас Рафич әйтә, мин не ожидал, вот, честно. Ну, и не то, что я думал, что хуже будет, но бик яхшы булды сезнең концерт. Кстати, бик, бик әз бүген мактадылар режиссер белән ведущийны. Аңар мактау гел тимәде бүген. Вообще тимәде дә. Гармонистны мактамадылар. Вот. А болай бик яхшы концерт. Во-первых, менә шулай Мәскәүдә без татарча сөйләшеп, Мәскәү центрында утырып, менә монда как одна семья шулай бергә аралашып, нитеп инде мин пользуясь моментом, менә без проводим ифтар 29 мая. Менә без первый раз в Москве собираем 1000 людей, тюркские народы. Мы хотим вот все тюркские народы собрать ифтар на Поклонной горе вот на 1000 человек, это 29 мая. И у нас менә и тоже барыбыз да килегез, семьялар белән килегез, дусларыгыз алып килегез, анда 1000 кеше, так что без барыбыз да сиябыз. И 5 июня без проводим тоже впервые в Москве ифтар для всех студентов. Менә студентлар же ифтарга җыймый, у нас яшьләр менә бергә алып килегез, бергә килегез, бергә аралашырбыз, шулай итеп инде вот так. Значит, сезне будем везде рекомендовать, да, будем продвигать в меру своих возможностей. Вот. Бик яхшы концерт булды, зур сезгә рәхмәт. Зур рәхмәт. Менә хөрмәтле кунаклар, тагын да бер пользуясь бер моментом инде шул сүз белән. Менә бирдә утыра безнең Гаризанов Наил Гаризанович. Наил абый инде мин читнәгә туктап каламын. 2013 елда беренче тапкыр мин менә монда мәчеттән кайтып баруынча кертем татар мәдәният йортына. Менә как раз аларның беренче концертлары бар иде. Мин утырып карап тордым. Концертларны менә актив залда беренче концертларын. Шуннан соң аннан объявление күрдем дә, Наил абый язган иде, менә Идел, ну, приглашает җырчыларны. И беренче менә Наил абыйга мин обратился. Сания ханым белән бергә йөкләмә Сания ханым безне алып, беренче тапкыр татар мәдәниятына китереп, җырларга өйрәтеп, дисәк дә инде, вот. Үзләренең команданы алдылар. Шуңа күрә мин аларга бик зур рәхмәтләремне белдерәмен. Наил абый, сезгә бик зур рәхмәтләр белдерәбез. Мин чынлап та күңелем белән Иделдә, Наил абый һәрвакытта сезгә зур рәхмәт. Шулай менә бергәләшеп, зур сәхнәләрдә бергә җырлап, татар халкы, татар кешеләренең, татар халкыбызның дәртен күтәрергә Ходай насыйп итсен барыбызга да. Зур рәхмәт үзегезгә, Наил абый. Чынлап та менә монда чын егетләр утырганнар, дуслар. Приятно менә утырырга. Концерт барышында да настолько җиңел булды. Бераз волнение бар бит инде. Ә чыккач, бөтен дусларны күргәч, күңел җиңеләеп китте була. Шуңа күрә зур рәхмәт барыгызга да. Кызлар, кем бар?